TV. Barınızға da сәлем дусларым. Эфирда мин Гүлназ Асаева һәм сез яшьлек тавышын карыйсыз. Бүген без сезнең белән президентларыбызның профессиялары турында сөйләшербез. Бер кайда китмәгез, алга таба бик күңелле булачак. Бүген без чираттагы резидентыбыз белән саубуллашырга мәҗбүр. Яңа клиплар белән сине янәдән тапшырыбызда көтеп калабыз. Әлегә синең клипыңны карап үзик. Күңелне табып калышкансыз, ике кездесез, нинди сөйкемле. Зарыгып көткән туй көнегез килде. Бар дөньяны гөлгә, нурга күмде. Гүлем, гүлем, гүлем дип, эндәшә килеп киленгән. Жаным, жаным, жаным дип, эндәшә килен кияүгә. Gülüm gülüm canım deyip yaşagız birge мәңгегә. Бу җыры без сезгә туйга бүләккән. Gülüm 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 deyip эндәшә кияү киленгә. Жаным, жаным, жаным дип, эндәшә килен кияүгә. Gülüm gülüm canım deyip yaşagыз birge мәңгегә. Бу җыры без сезгә туйга бүләккән. Яшьлек тавышында яңа җыр, яңа клип һәм яңа резидент. Тапшырубызның яңа әгъзасы белән танышыйк. Татмус ТВда премьера. Yüzləriniz gülüb dura, şadlıq nuru gözlərdə. İң izgi tiləklərginə biz әйтәсе сүзләрдә. Табышкансыз, кавышкансыз, сез бүген бик бәхетле. Ходай сезгә өйеп бирсен, бар канатлы бәхетне. Табышкансыз, кавышкансыз, сез бүген бик бәхетле. Ходай сезгә өйеп бирсен, бар канатлы бәхетне. Бүгенгедәй гөрләп торсын, ныклы булсын гаиләгез. Гомерлеккә үзегезгә тигезлекне теләгез. Табышкансыз, кавышкансыз, сез бүген бик бәхетле. Ходай сезгә өйеп бирсен, бар канатлы бәхетне. Табышкансыз, кавышкансыз, сез бүген бик бәхетле. Ходай сезгә өйеп бирсен, бар канатлы бәхетне. Бәхет бит ул татулыкта, бер-береңне аңлауда. Кирәк чакта әйтер сезне, сайлый белеп сайлауда. Табышкансыз, кавышкансыз, сез бүген бик бәхетле. Ходай сезгә өйеп бирсен, бар канатлы бәхетне. Табышкансыз, кавышкансыз, сез бүген бик бәхетле. Ходай сезгә өйеп бирсен, бар канатлы бәхетне. Ходай сезгә
бар канатлы бәхетіне. Табышқансыз, қауышқансыз, сіз бүгін бик бәхетлі. Құдай сізге үйіп берсін бар канатлы бәхетіне. Құдай сізге үйіп берсін бар канатлы бәхетіне. Бар канатлы бәхетіне. Мен профессия буенча җырчы. Ул эшне сайлап алмыйлар. Аңа уку да бик мөһим түгел. Иң мөһиме талант, тавыш һәм моң. Күңелеңдә шулар булса да җитә, диде алдагы җырчыбыз. Тик шул моң һәм талант янында профессионал дипломда булса, тагы да яхшырак. Мин әле дә бит сине яратам, тәүге күргәндәге шикелле. Җанда булган мондый мәхәббәтнең сүрелүе аның икеле. Мин әле дә бит сине яратам, тәүге күргәндәге шикелле. Җанда булган мондый мәхәббәтнең сүрелүе аның икеле. Синен белән бергә булыр өчен барлык сынауларга әзермен. Шушы якты мәхәббәтем өчен күпме кирәк сине көтәрмен. Мин әле дә бит сине яратам, тәүге күргәндәге шикелле. Җанда булган мондый мәхәббәтнең сүрелүе аның икеле. Мин әле дә бит сине яратам, тәүге күргәндәге шикелле. Җанда булган мондый мәхәббәтнең сүрелүе аның икеле. Барлык уйлар, барлык хыялларым алып бара синең яныңа. Бу дөньяда синсез яшәсәм мин, тынгы таба алмам җаныма. Мин әле дә бит сине яратам, тәүге күргәндәге шикелле. Җанда булган мондый мәхәббәтнең сүрелүе аның икеле. Мин әле дә бит сине яратам, тәүге күргәндәге шикелле. Җанда булган мондый мәхәббәтнең сүрелүе аның икеле. Җанда булган мондый мәхәббәтнең сүрелүе аның икеле. Җанда булган мондый мәхәббәтнең сүрелүе аның икеле. Наил Әнәсов та безгә үзенең һөнәре турында барысын да сөйләде. Мин ул артист, вокал буенча укытучы, әле тагын укырга керергә җыенам диде. 2012 елда Казан дәүләт мәдәният һәм сәнгать институтын тамамлаган Наилнең сүзен үзенә дә бирик. Син янымда булмаган күнемдә бик яман су миңа ялгызым мәхәббәтем күк
Күләрендә янған Син бит минем яқты йылдызым Сине булмасаң кемне сөяр идем Бердән берем диеп üzülüp Син булганга тормыш матурлыгы Артта бара берүк сизелеп Сине булмасаң кемне сөяр идем Бердән берем диеп üzülüp Син булганга тормыш матурлыгы Артта бара берүк сизелеп Син кояшым һәм дә тулган айым Сине бит миңа бик кирәк Тоеп шатлык мизгелләрен генә Бер сулыштан типсен бар йөрәк Син булмасаң кемне сөяр идем Бердән берем диеп üzülüp Син булганга тормыш матурлыгы Артта бара берүк сизелеп Син булмасаң мәңге белмәс идем Бу дөньяда мәхәббәтнең барын Син бит минем көтеп сайлап алган Гомерлеккә дигән тиң парым Син булмасаң кемне сөяр идем Бердән берем диеп üzülüp Син булганга тормыш матурлыгы Артта бара берүк сизелеп Син булмасаң кемне сөяр идем Бердән берем диеп üzülüp Син булганга тормыш матурлыгы Артта бара берүк сизелеп Артта бара берүк сизелеп Артта бара берүк сизелеп Чираттагы резидентыбыз музыка мәктәбен тәмамлаган. Башкаларны да җырларга өйрәтә алам диде ул. Әфәрин, булдырасың, өйрәт, татар халкына яңа сәләтләр үстер. Ә без синең җырыңны да тыңлап үтик.
яратушы, мин барлыгым беләле. Синдә кушыл сүзләремә уялмай әле. Моңнар булып түгеләмен, күңелем шундый мәле. Беләле, янарыма киләле. Йөрәгемне яулап алган башка түгел син әле. Мин әле, син дип яшим әле. Шаяртып бәләкәшем дип ямендәшим әле. Әмне алдагы резидентыбыз бүгенге көнгә кадәр студент икән. Профессиям буенча мин икътисадчы булачакмын диде ул. Менә бит безнең резидентларыбыз күп кырлы шәхесләр. Үзләре җырчы, үзләре студент, үзләре төрле профессияларны үзләштерә алалар. Уңышлар сиңа, дустым. Жер йөзендә төре бәхет, улым ту минем өчен алтын кәхет. Куллары канат, пышык борын, ялтыр күзе. Минем бәхет әйтерсеңлә оҗмах үзе. Улым сорап алган бүләгем син, яшәү киләчәктә түрәгем син. Һәр вакытта ачык булсын барыр юлың. Кәрим улым, син бәхетем, син күз нурым. Улым сорап алган бүләгем син, яшәү киләчәктә түрәгем син. Һәр вакытта ачык булсын барыр юлың. Кәрим улым, син бәхетем, син күз нурым. Хис тойгымны һич кенә дә тоя алмыйм. Улым диеп аны назлап туя алмыйм. Ай үсәсең әллә инде көнләп үсә. Минем килеш гадәтләрем аңа күчә. Улым сорап алган бүләгем син, яшәү киләчәктә түрәгем син. Һәр вакытта ачык булсын барыр юлың. Кәрим улым, син бәхетем, син күз нурым. Улым булу үз рәхәт мәшәкатьле. Тик шулай да Аллаһыма мең рәхмәтле. Үсин улым тигез канат җылысында. Шуны күңелдән багышлыймын җырым сиңа. Улым сорап алган бүләгем син, яшәү киләчәктә түрәгем син. Һәр вакытта ачык булсын барыр юлың. Кәрим улым, син бәхетем, син күз нурым. Улым сорап алган бүләгем син, яшәү киләчәктә түрәгем син.
Her vakıtta aşık bulsun varır yolun Kerim ulan seni beketim, seni güz nurum Her vakıtta aşık bulsun varır yolun Kerim ulan seni beketim, seni güz nurum Kerim ulan seni beketim, seni güz nurum Bir туган Гарифуллин оларның букшаларында әллә ничә диплом ята. Тәрбияші дипломы мынсы біреу, укытучы хармейстер мынсы икәү, менеджерлар мынсы 3. Менә шундый афәрин кызларга афәрин дип кенә әйтәсе кала инде. Сойра жаным. Сейклем, тизрәк кайтып җитсен, өйгә кайтуга шундый тәмле шәп сюрприз көтә. Ошып кайтам жаным, ошып. Кабат-кабат гашык булам, сиңа гына кадерле. Җаның белән йөрәгеңне әллә мине дә калдырдың. Сөюемә шатланамын, мин бәхетле һаманда. Tayanış yanlarında, meşakkatli zamanında Sevime şatlanamın, min bəxtli hamanında Sin tayanış yanlarında, meşakkatli zamanında Алдагы җырчыбыз башын горур күтәреп, мен эстрада артисты Салават Закиев шәкерте диде. Уку йортын кызыл диплом белән тамамлап, бүгенге көндә профессиям буенча эшлим диде. Молодец син, Әминә. Экраннарда Әминә Галимова. Клибын бергәләп карыйк.
шуңа Бәхетлеме мин бу тормышта Ниләр көтим язмыштан Син дип тибә Гомерлеккә йөрәгем Уйларымда гел син бәхетем Син минем бердән берем Син дип тибә Гомерлеккә йөрәгем Уйларымда гел син бәхетем Син минем бердән берем Белән мине бәхетле Син күңелем кояшы Сихрләде гашыйк итә Күзләреңнең карашы Син дип тибә Гомерлеккә йөрәгем Уйларымда гел син бәхетем Син минем бердән берем Син дип тибә Гомерлеккә йөрәгем Уйларымда гел син бәхетем Син минем бердән берем Ниләр күсәктә язмыштан Җиңел юл авырлыклар Син дип типкәч йөрәккәем Барсын да җиңеп чыгар Син дип тибә Гомерлеккә йөрәгем Уйларымда гел син бәхетем Син минем бердән берем Син дә мине яратасың Сөю җырым йөрәгедә Гомерлеккә синең белән Җаным булырбыз бергә Бер-беребезне хөрмәт итеп Саклап яшик бу җирдә Әмма чираттагы резидентыбызга караганда мин бик шаккаттым. Баксаң, ул физик культура буенча укытучы һөнәрен үзләштергән. Әлмәт шәһәрендә укып чыктым чыгуым тик менә күңел иҗатка тартыла дип көлде. Көлмә, Илназ, җырла әйдә. Мине күргәч елмаясың, үзең читкә качасың. Кайчан инде син гүзәлкәй, миңа серең ачасың, миңа серең ачасың. Ой, хай серле, бигрәк серле, серледер кишләрдә, мин бит барысына әзер, тик син генә хуҗа хәзер, бусымас хисләремә. Ой, хай серле, бигрәк серле, серледер кишләрдә, мин бит барысына әзер, тик син генә хуҗа хәзер, бусымас хисләремә. Көн саен күзеңә карап, күңел тәрәзәсен чиртәм. Кочагымда бер назласам, эреп бетәрсең микән, эреп бетәрсең микән. Ой, хай серле, бигрәк серле, серледер кишләрдә, мин бит барысына әзер, тик син генә хуҗа хәзер, бусымас хисләремә. Ой, хай серле, бигрәк серле, серледер кишләрдә, мин бит барысына әзер, тик син генә хуҗа хәзер, бусымас хисләремә.
қадірлі ярға Тапылғаным болмады Бір тыңғылық берме қазір Жанға сүйу бұраны Жанға сүйу бұраны Ой, қой, сәрлі, бигрәк сірлі Сірлідір кешілерінде Мен бит барысына әзір Тексін гіне хужа қазір Бұйсымас хислеріме Ой, қой, сәрлі, бигрәк сірлі Сірлідір кешілерінде Мен бит барысына әзір Тексін гіне хужа қазір Бұйсымас хислеріме декабрь көне кешке сағат 5-тә пирамида көңіл ашу үзәгендә барырга онытмагыз.
Елның ең зур вакыйгасы Татар җыры 2018 сезне кабаттан шок катырырга әзер. Яраткан җырлар, артистлар, сезгә таныш булган алып баручылар, килегез, рәхәтләнеп күңел ачыгыз. Bu dünyalar parlılar üçünme Ник бәхетсіз була ялгызылар Ауыр сүзләр әйтеп рәне җитмәгез Алларда да хисле йөрәге бар Ялгышмагыз, зинһар ялгышмагыз Ярларыгыз ятка калмасын Гафу итче мине, гафу ит дип Үкенерлек кенә булмасын Искә төшсә бергә булган шаклар Күзләреннән яшьләр тамалар Җиргә ятып үксеп еласам да Ерак инде хәзер аралар Ялгышмагыз, зинһар ялгышмагыз Ярларыгыз ятка калмасын Гафу итче мине, гафу ит дип Үкенерлек кенә булмасын Ялгышмагыз, зинһар ялгышмагыз Ярларыгыз ятка калмасын Гафу итче мине, гафу ит дип Үкенерлек кенә булмасын Yıllar ötüğü bilen yarralarda Уңала ул дигән булалар Төннәр буе йоклый алмый ятам Синең хакта һаман уйланам Ялгышмагыз, зинһар ялгышмагыз Ярларыгыз ятка калмасын Гафу итче мине, гафу ит дип Үкенерлек кенә булмасын Ялгышмагыз, зинһар ялгышмагыз Ярларыгыз ятка калмасын Гафу итче мине, гафу ит дип Үкенерлек кенә булмасын Гафу итче мине, гафу ит дип Үкенерлек кенә булмасын Ярларыгыз ятка калмасын Егет кешегә генә түгел, һәрберебезгә дә 70 төрле һөнәр дә аз. Укырга һәм тагы бер кат укырга. Һөнәрләрне үзләштерергә һәм иң мөһиме, яшьлек тавышын атна сайын так мустывда күзәтеп барырга кирәк. Сезнең белән мин Гөлназ Асаева булдым. Сау булыгыз, дусларым.